дәүләткә, анарга менә шул җыелган акчалардан менә җырчылар килеп, җырлап, халык килеп карап, шул һәрбер кеше үзенең хәйрия эшкә, үзенең өлешен кертү дигәнне кемдер карап, кемдер җырлап, кемдер алып барып, кемдер оештырып, дәүләткә мөрәҗәгать итәргә кирәкме? Дәүләт үзенчә күпме ярдәм итә ала, аның кануннары буенча аның ярдәм итә ул. Ә менә мондый концертлар, мондый эшләр, алар һәрбер кешенең күңелендә булырга тиеш, алар бергә җыелып, менә шулай бер-берсенә ярдәм итәргә, бер-берсенең күңелен күрергә, бер-берсенә ничектер матди яктан гына түгел, менә кеше буларак та ярдәм итәргә тиеш дип уйлыйм. Ул бит инде 33 яшы белән бара, 32 ел, 4-7 яшендә хәтле постельдә ятты. Аннан соң инде 11 яшендә лечить итә башлап, йөри, 11 яшендә коляскадан төште. Менә шул коляскадан төшкәннән соң инде анарга лечение дәваланырга яңадан чыгымнар күп кирәк булды. Ул Декүл центрына барып кайтканнан соң бөтенләй дә өметләнеп кайтты. Bütün кергән акча китсен эшкә. Менә инде Аллага шөкер залар тула, кешеләр йөри. Шуннан да инде дәүләтнең акчасы, үзегез беләсез. Хәзер кризис вакытлары. Нинди дәүләттә яшибез, шул дәүләт белән без инде матур итеп бердәмлектә берлектә торырга кирәк. Казанда менә безнең МКДЦ больницалары бар, үзебезнең Мәскәүдә дә бар. Дәүләт эшләми, дәүләт ярдәм итми дип әйтү дөрес түгел. Дәүләт бик нык ярдәм итә. Мәсәлән, менә Донецк, Луганскидан авыру балаларны МЧС самолетлары белән беләсезме, күпмегә төшә ул 4 баланы, 5 баланы алып кайтып Мәскәүгә, Санкт-Петербургка больницаларга салалар. Күпме чыгымнар тотыла. Авырулар бик күп, шуңа күрә аларның барсына да ярдәм дә итеп бетерү мөмкин түгел. Кайберенә инде әлбәттә, кайберләренә менә халык та ярдәм итә. Алданрак кирәк дигән, бит элек бит әле Мәскәүдә ятканда сез бүтән государство дип тә әйткәләделәр безгә. Бу Татарстан үзе теге бу андый заман булды бит инде. Элегрәк шул теге 90-нчы елларда шулай ниткәнлектән. Безгә аның белән заниматься станок кирәк булганлыктан станок бик кыйммәт башта. Менә бер җил аларда станок алыш өчен чиратта торабыз.